Менә кич, зур авыл өстендә чыкты нурлыгай калкып. Көмешләнгән бөтен иләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын, иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арыган. Халык йоклый каты, тәмле вә рәхәт уйкуга талган. Урамда өрми этләр дә, авыл үлгән, тавыш тын юк. Авыл кырыенда бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүеннән соңра бер карчык намазлыкка утырган. Бар җиһаннан күңлене арчып, күтәргән кул догага. Яд итә ул шунда үз углын, Ходаем ди, бәхетле булса иде сөйгән газиз углым. Тамадыр мискинәмнең тамчы-тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, шул дугамы инде Тәңре каршына бармас.